Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Peygamberimizning sallallahu aleyhi ve sellem әтисенең абыйсы Абу Талиб бик каты авырый башлый. Ул үлем түшәгендә ятканда Пейгамберimiz саллаллаху алейхи ва сәлләм килеп аны иманга чакыра. Әй абыем ди, әйт, Аллаһыдан башка гыйбадат кылырга яраклы һичбер зат юк. Мәгәр Аллаһ үзе генә дип, әйт ди. Әгәр дә әйтсәң, мин Аллаһның рөхсәте белән сиңа шафагать итәчәкмен дип әйтә. Чөнки Пейгамберебезнең һәрбер сүзе, һәрбер дугасы үзенең өммәте өчен иде. Хәтта кыямәт көнендә дә өммәте өчен, аңа ияргән мөселманнар өчен шафагатьче, ярдәмче булыйм дип Аллаһтан сорагач, Аллаһ аңа шундый мөмкинлекне биргән. Пейгамберimiz Абу Талибны иман китерергә чакырып торганда, аның икенче ягында Мәккә мөшрикләре, әллә син атабыз динен калдырасыңмы дип сөйләндереп торганнар. Нәтиҗәдә Абу Талиб Пейгамберебезгә, әйе, син ялган сөйли торган кеше түгел, ләкин мин ата-бабалар динен калдырмыйм дип, иман китермичә үлеп китә. Пейгамберimiz бик нык кайгырган. Чөнки иманы булмаган килеш, Аллаһ хузурына кайту ул мәңгелек җәһәннәм дигән сүз. Моңардан да зурырак кайгы, хәсрәт, ялгышу юк. Пейгамберimiz саллаллаху алейхи ва сәлләм абыйсы өчен кайгырып, мин һичшиксез синең өчен Аллаһтан җиңеллек сорыйм дигән. Пейгамбернең саллаллаху алейхи ва сәлләм дугасына җавап итеп, Аллаһыдан Тәүбә сүрәсенең 113 аяты иңә. Пейгамбәргә һәм мөэминнәргә, мөшрикләр, кафирләр һәм динсезләргә Аллаһыдан гафу сорап, дуга кылмак һич дөрес түгел. Гәрчә алар ата-аналары һәм башка кардәшләре булсалар да, аларның җәһәннәмгә керәчәкләре белән хәбәр бирелгәннән соң, хәрәмнәрдән сакланмаган, фарызларны үтәмәгән кешеләр барысы да шул хөкемгә керәләр. Аллаһы Тәгалә тагын бер аят иңдерә. Әй Мөхәммәд алейхиссәләм, син сөйгән кешеңне һидаяткә күндерә алмассың. Ләкин Аллаһ теләгән бәндәсен туры юлга күндерер, һәм ул туры юлга күнүчеләрне белүчерәктер. Әл-Касас сүрәсе 56 аят. Әйе, имансыз кешеләргә вәгъдә ителгән урын, үзләренә әзерләгән урын ул җәһәннәм булса да, Аллаһы Тәгалә Пейгамбәренә генә саллаллаху алейхи ва сәлләм йомшаклык күрсәткән. Абу Талибның урыны җәһәннәмнең төбендә түгел, өске катламда гына була дигән. Әйе, Абу Талиб Мөхәммәд Пейгамбәрне саллаллаху алейхи ва сәлләм яшьли алып тәрбияләгән иң дәрәҗәле гарәп кабиләләренең башлыгы булган. Халыкка хезмәт итеп соңрак акчасыз, малсыз калган. Чөнки мохтаҗ кешеләргә ярдәм иткән. Ул исән чакта Мәккә мөшрикләре Пейгамбәребезгә саллаллаху алейхи ва сәлләм зур зыян сала алмаганнар. Чөнки ул Пейгамбәребезгә саллаллаху алейхи ва сәлләм ярдәмче, терәк булган. Кеше нинди генә яхшы булмасын, әгәр дә ул иман әһеле түгел икән, аның бөтен яхшылыклары бу дөнья өчен генә булып, Аллаһ үлчәвендә буш була икән, һәм бернинди дә файда бирми икән. Кеше күңелендә иман булмаса, бер яхшылык та, бер изгелек тә кабул булмый икән. Әгәр дә Аллаһ вәгъдә иткән җәннәтләргә керәсебез килә икән, әгәр өметләнәбез икән, һичшиксез Аллаһтан башка гыйбадат кылырга лаеклы бүтән зат юк диеп, Мөхәммәд Пейгамбәр аның хак илчесе, Пейгамбәре диеп, телебез белән әйтеп, йөрәгебез белән ышанып, Аллаһ кушкан гамәлләр белән исбатларга тиешбез. Иман калимәсе Ла илаһа иллаллаһ Мөхәммәдур Расулуллаһ дип әйтелә. Иманлы булу кеше өчен Аллаһ тарафыннан бирелгән иң зур нигъмәт. Фәкать лаеклы кешеләргә генә Аллаһ әлеге нигъмәтен бирә икән. Шуның өчен бер Аллаһтан сорыйбыз. Әй Аллаһы Тәгалә, безне иманлы кешеләрдән итсәң иде, безгә үзеңнең иң зур рәхмәтеңне бирсәң иде. Ла илаһа иллаллаһ Мөхәммәдур Расулуллаһ дип, иман сүзен телебез белән әйтеп, йөрәгебез белән ышанып, изге гамәлләр белән исбатлаучылардан булсак идек. Амин.